Хәерле көн, исәнмесез, мөхтәрәм коллегалар. Бүген Татар-информ матбугат үзәгендә Татарстанда гошер сәдакасы җыю буенча кампания башлану уңаеннан матбугат очрашуы. Безнең спикерлар Татарстан мөфтиенең мөхтәсибәтләр белән эшләү буенча киңәшчесе, казый, Аксубай районы имам-мөхтәсибе Равил хәзрәт Зөфәров һәм Татарстан Республикасы мөселманнары Диния нәзарәтенең социаль үсеш бүлеге җитәкчесе Айгөл ханым Биктимерова. Хәерле көн, әссәламегаләйкүм, мөхтәрәм кунаклар. Һәм беренче сорау шундый булыр. Бу гошер сәдакасы җыю буенча кампания сезнең хәзер үзәкләштерелгән рәвештә 17 елдан бирле үткәрелеп килә. Без пресс-релизларда былтыргы саннарны күрәбез, узган еллардагы саннарны күрәбез. Инде быелгы саннар турында да беләсе килә. Кампания, ягъни үсештәме? Гошер сәдакасын җыю күләме артамы? Зөфәр хәзрәт, Равил хәзрәт, рәхим итегез. Бисмиллаһи рахмани рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Вассалату вассалам аля Мухаммадин ва галя алихи ва сахбихи ва сәлләм. Алла Раббыбыз рәхмәтен әйләсен, ошбу очрашуларыбызны көннәребезне мөбарәк кылсын. Һәм Аллаһ Раббыбыз әүвәлән инде шул халкыбызның кызы Хәмдүнә апаның да рухларын шат әйләсә иде, урыннарын җәннәт кылса иде. Әлхәмдүлилләһ, Ошбу игелек, изгелек гамәле, гошер, ул борын-борыннан динебезнең асылы булган зәкятнең бер өлеше булып тора. Һәм инде халкыбызга һәрвакыт якын булган, ягъни гошер сүзе, ягъни уннан бер дип атала. Һәм инде мөфтиятебез, Аллага шөкер, бу гамәлгә бик дикъкать белән карый. Чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм дин ислам биш нәрсәгә нигезләнгән, шуның бер баганасы зәкят дип әйтте. Шул кардәшләребезнең, милләттәшләребезнең исләренә салып, Алла Раббыбызның аяте дә Без сезләргә җирләрдән үстергән нигъмәтләрдән дә өлешләрегезне чыгарыгыз, кәсеп иткән хәләл малларыгыздан да өлешләрегезне чыгарыгыз, әй иманлы бәндәләр, дип Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать итә. Шуңа, әлхәмдүлилләһ, безнең каныбызда да, җаныбызда да, яшәебездә дә бар инде ярдәм итү. Бу инде Алланың рәхмәте илә Рамазан шәрифтәге фитра садакасы төсле һәр мөселманның йөрәгендә булган гамәл. Аллаһ Тәгалә насыйп итте. Җәйләре матур булды. Бер авыру белән кыенлык мәшәкатьләре булса да, вакытында яңгыры да яуды, вакытында кояшы да чыкты, Аллага шөкер. Бакчаларыбызда, басу-кырларыбызда, Аллага шөкер, игеннәрне дә Аллаһ Раббыбыз насыйп итте. Шуңа иманлы бәндә Аллаһ Раббыбызның сүзен искә алып, Вә ләин шәкәртум ләәзидәннәкум, әгәр дә шөкрана кылсагыз, арттырып бирермен, ди Раббыбыз Аллаһ. Ошбу нигъмәтләргә шөкрана кылып, бу Раббыбыз Аллаһның рәхмәте бит дип сөенә-сөенә, мохтаҗларга, мескеннәргә, тиешле булган мәчет-мәдрәсәләргә өлешләребезне чыгарабыз. Алланың рәхмәте илә унҗиденче елдан да бу мәсьәләгә бик нык карап, инде хөрмәтле баш казыебыз Җәлил хәзрәт Фазлыев булсын, мәрхүм Вәлиулла хәзрәт Якуповлар булсын, шул заманнан килгән бу гамәл, гыйбадәт инде һәрвакыт күз алдыбызда. Унҗиденче елларда, мәсәлән, гошер садакасының күләме якынча 160 тонналар тирәсе булса, унсигезенче елларда 600 ләр тирәсе булса, былтыр Алланың рәхмәте илә ул инде 100, 1100 тоннадан артып китте Алланың рәхмәте илә. Ягъни бу быел да Аллага шөкер, Алла Раббыбыз нигъмәтләрен насыйп итә һәм бөтен мөхтәсибәтләр, шәһәр, район мәчетләре инде бу гамәлгә хәзербез. Без имам-хатыйплар, хәзрәтләр, җомга намазларында булсын, инде мәҗлесләрдә булсын, халыкның, мәхәллә халкының исенә төшереп торабыз, ягъни көз айлары керде. Билгеләнгән инде назаретебез тарафыннан сентябрь аеның соңгы шимбәсе, ул 26 сентябрьгә туры килә. Ягъни бу гомум рәвештә инде гошер садакатлары туплана, җыйнала, халык тапшыра. Ләкин инде бүгенге көндә үк Алланың рәхмәте илә мәчет, мәхәлләләр халыктан ошбу гошер садакатларын кабул итәләр. Кабул итәләр, кабул итеп алалар, догаларын кылалар, рәхмәтләрен әйтәләр. Һәм инде ул бүгеннән үк инде Алланың рәхмәте илә мескеннәргә, фәкыйрьләргә, мохтаҗларга бу инде гошер садакатларыннан өлешләр чыгарыла. Шуның белән мәчет-мәдрәсәләр булсын, гыйлем уку йортлары булсын, шәкертләр булсын, мохтаҗлар файдалана, Аллага шөкер. Аллаһ Раббыбыз ошбу нигъмәтләренә шөкрана кылырга насыйп итсен. Инде ул гына түгел, ошбу гошер садакатлары инде исемлекләр буенча тарала, таратыла, мөрәҗәгать иткәннәргә булсын. Ул түгел, хәйрия ярминкәләр үткәреп, инде мохтаҗ кешеләр кирәкле хәлдә, кирәкле күләмдә ошбу бәрәңгесеннән булсын, кәбестәсеннән булсын, кишер вә чөгендерләреннән булсын, үзләренең гаиләләренә алалар. Алла Раббыбызның рәхмәте илә быел да, иншалла, бу гамәлне күркәмлек белән инде башлап җибәрдек инде, елын елга күркәм булган районнарыбыз, Балтач районы булсын, Балык бистәләре булсын, Кукмаралар булсын, Чистай булсын, ягъни күп районнарыбыз бу изге эштә киң инде җиң сызганып катнашалар. Аллаһ Раббыбыз да быел да ошбу эшебездә җиңеллек, күркәмлек насыйп әйләсә иде. Мин дә, Алсу ханым, өстәп әйтим әле. Чөнки бу гошер сәдакасын җыйган вакытта инде безнең яшьләребез һәрвакытта районнарда, мөхтәсибәтләрдә ярдәм күрсәтәләр. Күрсәгез, аларның районнарда ничек итеп бәйрәм оештырганнарын, плакатлар әзерләп, махсус балалар өчен бәйрәмнәр оештырып, Халык өчен үзенә күрә менә бу пандемиядән чыкканнан соң ниндидер бер бәйрәмгә әверелә бу гошер сәдакасын җыю. Шуңа күрә менә шулай җайлап кына, матур итеп, баласын да, өлкән яшьтәгесен дә, урта буыннарны да шулай безнең районнарыбыз бүгенге көндә гошергә, зәкяткә, сәдака мәсьәләләренә җәлеп итәләр. Бу миңа калса шулай ук бик зур эш, күркәм күренеш һәм телисе килә дәвамлы булса иде диеп. Зур рәхмәт, шулай да менә күләмен без карап барабыз. 17 елда 160 тонна булган, 18 елда, мин әле хәтерлим, без монда матбугат конференциясенә җыелгач, 600 тонна булды, былтырдан 4 тапкыр күбрәк җыелды дип сөйләгәнне дә хәтерлим мин. Инде менә быелгы саннар ничек күрсәтә үзен? Быел ничек башланды бу кампания? Быел инде Алланың рәхмәте илә мөфти хәзрәтебезнең карары белән мөхтәсибәтләргә бу әмерләр таратылды. Инде мөхтәсибләр инде алар көзне көтеп алалар, ошбу уңыш вакытларын. Инде халыкларга игълан ителеп, һәр мөхтәсибәтләрдә, мәхәллә мәчетләрдә бу эш башланды. Кабул итәбез, урнаштырабыз Алланың рәхмәте илә. Аллаһ Раббыбыз насыйп итсен, инде бу аның күләме дә арта барды. Кырлык еллары булды бит инде, 10 елларын да хәтерлибез. Бөтенләй булмаган вакытлары да булды. Аллаһ Тәгалә шулай рәхмәте, фазлы карамы илә яңгырларын яудырып шулай. Инде уңышның күләме дә артып, инде халык шуны күргәч, шатланып, сөенеп бирә бара. Һәм биргән саен күрәбез, аның күләме дә арта бара. Чөнки Аллаһ Тәгалә бәрәкәт бирә малга, малны паклый. Чөнки бу уннан бер өлеше ул безнеке түгел. Аллаһ Тәгалә насыйп иткән инде бер нигъмәт, аның инде хуҗасы бар. Без аңа шуны тапшырырга тиешлебез. Тапшырмасак инде бу чир булып та, авыру булып та, сынау булып та, төрле бәла булып та, инде михнәт булып та калырга мөмкин безгә. Шуңа да монардан арынып, Аллаһ ризалыгын өмет итеп, матурын, күркәмен сайлап, Раббым Аллаһ риза булсын, кабул итсен диеп, шулай Мәхәлләләребездә, мөхтәсибәтләребездә тырышабыз, хәлебездән килгәнчә, иншаллаһ. Бер ачыклык кертим әле, рәхим итеп. Менә без аны бүгеннән рәсми рәвештә сезнең редакция диварларында игълан итмәкче идек, сезнең ярдәм белән халыкка таратырсыз дигән өметтә. Бик зур рәхмәт, аңлашылды. Димәк, инде журналистларның бурычы шушы мәгълүматларны җиткерү. Лилия, соравың бармы? Әйе, сорау. Менә сез уннан бере дисез бит, әйеме? Уңышны. Мәсәлән, әйтик, бәрәңгене генә алыйк. Бәрәңгенең бит аның төрлесе була, вагы да була, аның эресе дә була. Уннан бере дигәндә сез ничек күз алдына китерәсез? Менә, мәсәлән, ун капчык эре чыкты ди, шушы эредәнме ул уннан бер? Әллә бөтенесе вагы белән 40 капчык, шушы кырыктанмы ул уннан бер? Менә шуңа ачыклык кирәк. Бисмилла, бу инде тулы күләм уңыш. Мәсәлән, бакчабыздан 100 чиләк бәрәңге алсак, шуннан саныйбыз. Мәсәлән, 100 чиләк чыкты икән, 10 чиләк гошер садакасы, уннан бере. Ә инде ниндине бирәбез дигән вакытта шәригатьтә һәрбер нәрсә Аллаһ Тәгалә әйтә, "Ваҗәгальнакум умматан васата", сезләрне урталык өммәте итеп кылдым ди. Ягъни бу гошер садакасы да Шунда урталыгы, матуры тапшырыла. Инде, әлбәттә, әгәр дә без кисеген, череген, вагын төяп җибәрсәк, монарда хикмәт булмас. Аллага шөкер, хәтта аз гына бәрәңге алса да, сөенә-сөенә иң матурларын, иң яхшыларын сайлап кардәшләребез куя. Чөнки моның сәвабы бик олуг менә шул. Тулаем булган инде күләмнән санала ул. Тагын сорауларыгыз бармы? Лилиянең тагын соравы бар, әйеме? Юк, юк, бүлдермәдем. Әмма мохтаҗлар дигәндә сез нинди ничек иттереп исәпләп чыгарасыз мохтаҗларны? Ул семьялар, күп балалы гаиләләрме инде ул? Аларны кайдан исемлеген беләсез сез? Соцзащита ярдәм итәме сезгә аларны ачыкларга? Лилия, бу сорауга мин үзем җавап бирәм, мөмкин булса. Бүгенге көндә безнең бит инде Зәкят хәйрия фонды эшли. Бик каты кычкыра бугай, әйеме? Зәкят хәйрия фонды эшли. Һәм менә шушы фондта бүгенге көндә сайлап алынган кереме буенча да, балалар саны буенча да 1000 гаилә бар. Тулымы ул, тулы түгелме, боларга игътибар ителми, аларның саны 1000 штук. Бу Татарстан буенча 1000. Әйе, Зәкят фондында. Һәм бүгенге көндә алар инде шушы гошер сәдакасы вакыты җиткәнен, ураза гаетләре җиткәнен, Рамазан айлары җиткәнен алар көтеп кенә торалар. Шуңа күрә менә бу ризык иң беренче чиратта килә шушы Зәкят фондында мохтаҗ дип саналган Гаиләләргә. Кабатлап әйтәм, ул булырга мөмкин күп балалы, ул булырга мөмкин тулы булмаган, яисә инвалид балалар булган гаиләләр. Ә ничек санарга дигән вакытта, мәсәлән, әгәр дә бүгенге көндә бар икән шундый кеше, менә ой, Зәкят фондында, мәсәлән, бүгенге көндә хәзер мәгълүмат тарала икән, килим әле, мөрәҗәгать итим әле дип әйтә икән, алар Зәкят фондына килгән вакытта Үзләре белән Пенсия фондыннан керемнәре хакында алынган белешмәне алып килергә тиеш булалар. Менә шушы белешмә нигезендә гаилә инде үзенең яшәеш дәрәҗәсен күрсәтә, яшәеш дәрәҗәсен раслый. Әгәр дә шундый кеше мөрәҗәгать итә икән, безнең инде Зәкят фонды хезмәткәрләре бу очракта тырышалар мөрәҗәгатьне кире какмаска, чөнки елдан-ел, менә Раил хәзрәт тә әйтте, Байлыгыбыз да артып тора һәм зәкятнең, гошернең саннары да артып тора. Мондый гаиләләр инде кире борылмас дип уйлыйбыз. Менә шул алар инде тикшерелгән 1000 гаилә, бер караганда күп тә кебек инде, ләкин аның барсы да гошер сәдакасын алырга килмәскә дә мөмкин. Шуңа күрә инде быел менә инде вакыт күрсәтер, ничек бүленеп бетәме, каламы бу сәдака, читтән килгән кешеләргә дә ярдәм күрсәтә алачакбызмы быел, монысын инде менә шушы 26 сентябрьдән соң, октябрь башларында инде без әйтә алачакбыз, Алла бирсә. Рәхмәт, Рушания ханым, рәхим итегез. Ә Казан халкына менә шушы сәдаканы кайларга алып килергә була соң? Мәчетләргәме, сезнең зәкят фондына гынамы? Һәм менә шушы 1000 гаилә дидегез. Без бит инде мәгълүмат таратучы булгач, кемнең шушы гошер сәдакасын аласы килә, аласы килә, алар кайда мөрәҗәгать итә алалар? Бәлки 1000 гаиләдән тыш. Әйе, менә шул 1000. Ничә, гафу итегез, ничәсенә, ну, берәр вакыты бармы соң шундый төгәл, шушы вакытка хәтле дигән? Менә бүгенге көннән башлап без гошер кампаниясе хакында игълан итәбез, дип әйтте Резидә Маратовна. Һәм менә бүгенге көннән башлап инде шушы мәгълүматны ишеткән, мохтаҗ булган кеше янында булган иң якын мәчеткә иң беренче чиратта мөрәҗәгать итә ала. Чөнки бүгенге көндә без мәхәллә дигән терминнарны кулланабыз, район дигән, мөхтәсибәт дигән терминнар белән эш итәбез. Иң якыны аларның мәчет, шушы мәчеттә утырган имам. Бүгенге көндә Диния нәзарәте тарафыннан шушы имамнарны халык белән эш алып баруына да бик зур игътибар итәбез. Ягъни инде бу килгән халыкны кире борып җибәрергә тиеш түгел дигән сүз. Һәм алар инде мәчеткә бармыйбыз, анда кермибез дип әйтә икән, турыдан-туры Зәкят фондына да мөрәҗәгать итә алалар. Анда көн буена, иртәнге тугыздан алып кичке бишкә кадәр аларның телефоннары эшли. Шушы телефоннарга шалтыратып, яисә Диния нәзарәтенә шалтыратып, сайтларыбыз да эшли, шулай мөрәҗәгать итә алалар. Ә Казан халкы кая тапшыра ала дидегез, әйме? Булган гошер сәдакасын. Шул ук мәчет, шул ук зәкят фонды, мәчеттәге имамнар, төп имамнар, имам-хатыйплар, алар гошер кампаниясе хакында беләләр һәм бу сәдаканы тиешенчә кагыйдәсенә туры китереп алып калырга, беренчедән, һәм икенчедән, дөрес итеп, кагыйдәләренә туры китереп, тиешле кешеләргә ирештерергә тиеш булалар. Алар аны эшләячәкләр, Алла бирсә. Шуңа күрә инде ишеткән халык, белгән халык китерә ала, ышанып, курыкмыйча. Минем гомумән менә бу кая илтим икән, боларга бирим микән, боларга бирим микән дигән хакта шундый төпле фикерем бар. Әгәр дә инде син бакчаңнан ерак түгел беләсең икән мәчет бар икәнен, авыр иттереп күтәреп бармыйча гына аны анда китереп бирергә мөмкин. Халыкның, кешенең күңелендә бар ният, сәдака тапшыру нияте. Аллаһ Тәгалә безнең бөтен гамәлләребезне шушы нияткә карап кабул итә. Әгәр дә без малыбызга бәрәкәт булсын дип Аллаһ Тәгаләдән сорап, шушы алма булсынмы, кыяр булсынмы, бәрәңге булсынмы, тагын нәрсәләр үсә бакчада, слива әйме менә быел бик нык уңды, шулар булсынмы, илтеп бирә икән, Бу тапшыручы кешенең өстеннән төште. Әлбәттә, бик тә беләсебез килә, кемгә барып иреште соң, барып ирештеме мохтаҗ кешегә? Менә бу очракта инде монысы икенче этап, бу инде кешенең өстендә булган икенче йөкләмә. Хәзрәт, тапшырдыгызмы, бирдегезме, мохтаҗ кешеләрегез бармы, сезгә илтимме, әллә башка җиргә илтеп биримме, дип сораша икән, монысы инде нур өстенә нур була. Менә шундый фикерләр. Рәхим итеп өстәп китим әле, мохтаҗлар да, гошер сәдакасын тапшырырга теләүчеләр дә Зәкят фондына 225 33 22 телефоны буенча мөрәҗәгать итә ала. Ягъни мохтаҗ кеше миңа гошер сәдакасы кирәк дип шалтырата, аңа вакытын билгелиләр. Ул менә шушы пенсионный фондтан белешмәсен алып, билгеләнгән вакытка килә дә, гошерен алып китә. Тапшыручылар шулай ук Зәкят фондында шушы гошерне саклар урыннары бар. Ә инде районнардагы мәчетләр буенча Равил хәзрәт аңлатып китәр бәлки. Анда ничек ул эш оешкан, Равил хәзрәт? Әйе, районнар буенча да. Кайда тапшырыла ул? Һәм авыллар буенча да, чөнки һәркемнең бит район үзәгенә барырга мөмкинлеге юк. Мәсәлән, һәрбер мәхәллә мәчетнең инде янында аның корылмасы бар, бинасы бар. Гараж кебек булсын, подсобный урыны кебек булсын. Менә без инде имамнар халыктан килгән гошер садакасын игълан иткәннән соң, тракторлар белән, техника белән авыл урамнарыннан әйләнеп тә узабыз, халык үзе дә китерә. Менә шунда китереп туплыйбыз. Шунда китереп туплагач, мәсәлән, мәхәллә, мәчетләр инде бер төрле туплагач, техника, транспорт белән без инде аны озата башлыйбыз. Озата башлыйбыз, мәдрәсәләргә, университетларга булсын, мохтаҗларга булсын, шулай урнаштырабыз Алланың рәхмәте илә. Чөнки без мөхтәсибләргә, ректорлардан булсын, мәдрәсәләрдән булсын, уку йортларыннан булсын, хәбәрләр килә. Хәзрәт, шулай гошер садакасын булмас микән? Ягъни без шуларны кабул итеп, инде алдан сөйләшенгәнчә урнаштыра башлыйбыз. Һәм инде шулай ук үзебезнең тирәлектәге мохтаҗ булган кешеләргә дә ярдәм итәбез. Аллага шөкер, республикабызда 173 ләгән халык яши. Берсен дә аерып торганыбыз юк, син фәлән, син башка милләт диеп. Ягъни ярдәм сорап килгәннәргә бөтенесенә ярдәм кулын сузабыз Алла ризалыгы өчен. Аллаһы Тәгалә кабуллардан әйләсен. Бик зур рәхмәт. Безне онлайнда караучы журналистлар бар. Аларның игътибарына безнең WhatsApp номерын әйтеп китим. 8 927 037 91 10. Шушы номерга сорауларыгызны юллый аласыз. Менә әле генә бер сорау килеп иреште. Безне онлайн караучы бер укучыдан дим аңлыйм. Безне чөнки журналистлар гына түгел, укучылар да Безнең матбугатны укучылар карый. Сорау рус телендә, мин аны тәрҗемә итеп бирәм сезгә. Уңышыбыз әз булды, алмагач ике чиләк алма бирде, мин аннан 10 процентын чыгарырга тиешме дип сорый укучы. Ягъни кечкенә уңыштан да чыгамы гошер сәдакасы? Чыгарылырга тиешме? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Теге Коръәни Кәримдә дә Раббыбыз Аллаһ инде хикмәт белән өйрәтә бит инде безне. Динебез дә хикмәткә, төгәллеккә, күркәмлеккә, урталыкка нигезләнгән. Әгәр дә инде син, мәсәлән, Корбан гаете җитә, корбанга нисабың җитмәсә, корбан чалмыйсың бит инде. Аллаһы Тәгалә таләп итми синнән. Һәм шулай ук булсын фитра садакасы да, әгәр дә синең инде күләмең җитми икән, тапшыра алмыйсың, синең өстеңдә тормый. Һәм шулай ук инде теге ун алма алдың икән, Ун, ун алма Раббың Аллаһ насыйп итте икән, инде монысы кальбеңә бәйле булган нәрсә. Теләсәң, Аллаһның ризалыгын өмет итеп бирә аласың. Әгәр дә инде юк икән, үзең дә мохтаҗ икән, Раббың Аллаһ каршында гөнаһлы булмыйсың, иншаАллаһ. Вәләкин, әлхәмдүлилләһ, Аллага шөкер, безнекеләр, халык шундый тәрбияле, иң яхшысын, иң күркәмен, теге җырдагы кебек булсын алма бишкә бүләрлек бүлеп бирәләр, Алланың рәхмәтенә омтылып. Шулай да менә уңышның күләме билгеләнәме? Гошер сәдакасы чыгарылырга тиешле уңышның күләме. Уңышның күләнем, күләме инде күпме генә алсак та, күпме генә алсак та, насыйп булса да, Алла рәхмәте илә, инде күрәбез, гаиләбезгә җитәрлек, Аллага шөкер, тормышыбызны алып барырга җитәрлек теге мөмкинлек бар. Без инде өлешебезне чыгарабыз. Ә инде бөтенләй юк икән инде, бөтенләй теге үзең биреп, аннары кулыңны сузып бәрәңге эзләргә калсаң, ул бит инде шулай ук акылга да бер нәрсәгә муафик нәрсә түгел. Шуңа инде уңышыңа карата бәйле беләсең, күрәсең. Аллаһ тәбәрәкә вә тәгалә кабул итсен, әҗерләрен бирсен. Һич тә куркырга түгел, Аллаһ Тәгалә ризыкландыра. Бер, бер елны Алсу ханым Җәлил хәзрәт белән килгән идек бит матбугат конференциясенә. Ул шундый бер кызыклы күренеш кенә аңлатып җибәр, җиткергән иде безгә. Менә ди, авыл җирендә бәрәңге алалар да, шәһәрдә яши торган туганнар бар, балалар бар бит инде. Гошер нияте белән бирсәң, аларга да гошер ниятеннән, гошердән китә. Һәм Кайчан бирергә соң? Алгач та бирергәме бәрәңгене, ди. Яисә анда кыш уртасы җиткәч, базыңнан чыгарып, черегеннән, ниеннән арындырып, вагыннан арындырып, кыш уртасында гына илтеп бирергәме? Кайсы сәдака файдалырак була, диеп. Менә шул вакытта Җәлил хәзрәт, Аның бит инде куярга да урыны юк. Балконга чыгарып куйса, йомшарып бетә бит инде ул. Аның өчен шатлык булачак һәм минем өчен зуррак файда булачак, шуны әгәр дә мин үземнең базымда саклап, кыш көне сәдака иттереп, илтеп бирсәм дигән иде. Менә бу шулай ук, минемчә, кызыклы һәм файдалы мәгълүматтыр дип саныйм инде. Әйе, рәхмәт. Әйе, Лилия. Ул уннан бере дисез, теге үзең су сибеп үстерсәң кырыктан бере түгелме, андый ни дә бар түгелме соң? Әйе, шәригатьтә Алла Раббызның рәхмәте киң, әгәр дә инде, мәсәлән, корылык икән, бу үсә торган бәрәңгеләр булсын, ризыкларыбыз бик күп тәрбия сорый икән, сулар тартырга, сулар сибәргә, карарга, бик тәрбияләргә икән, бу вакытта шәригатебез инде аны егермедән бер өлеше диеп әйтә. Шул. Тагын сорауларыгыз бармы? Әйе, шул бар. Әйе, әйе. Мине бик кызыксындыра бу тема шул. Соравым күп. Менә помидорлар үстердек бит инде. Помидор бик тиз чери торган, тиз бозыла торган ризык төреннән нитә. Ул барып җиткәнче үк бозылачак бит. Менә андый ризыкларны кабул итәләр микән? Алланың рәхмәте илә, бу бит инде гошер садакасы балга да карый шулай ук. Мәсәлән, Арпа, бодай, печән. Арпа, бодай булсын, шул ук помидорлар булсын. Менә ул укый торган, тырышып укый торган шәкертләребезгә, әгәр дә помидор бик тиз бирәлмисең икән, матурлап банкага ясап, инде мариновать итеп куясың икән, алай да кабул итәләр. Төрле рәвештә кабул итәләр. Ул тагын да тәмлерәк була, бозылмый да, яхшы да. Айгөл ханым әйткәндәй, кыш көне дә була тәмле. Кышка да җитә. Тагын сорауларыгызны көтәм. Әгәр дә сораулар булмаса, үзегезнең шәхси сорауларыгыз гына калса, рәхим итәрсез хәзрәткә. Ә без инде матбугат конференциясен төгәллик. Бик зур рәхмәт игътибарыгыз өчен, рәхмәт килүегез һәм аңлатканнарыгыз өчен. Инде бу кампания уңышлы гына булыр дип ышанып калабыз. Әйе, безгә дә мәгълүматны таратуда ярдәм күрсәткәнегез өчен, үз өлешегезне керткәнегез өчен һәм безгә очрашулар уздырырга мөмкинлек тудырганыгыз өчен, Алсу ханым, журналистлар, бик зур рәхмәт. Аллаһ Тәгалә сездән дә разый булсын. Сау-сәламәт булыгыз, Алла рәхмәтендә булыгыз.